Шырдаклы районы Иске Уренбаш авылында гомер кичерүче Хәсәнзанова Нурҗихан ханым 20 ноябрьдә үзенең 80 яшьлек матур туган көнен каршылаган. Соң булса да уң булсын дигәндәй бала оныклары Тольятти һәм Ульяновск шәһәреннән үзләренең җылы теләкләрен бәйләмгә төреп безнең тапшыру аркылы җиткерәләр. 1943 елның 20 ноябрендә Кишер Аксуы авылында гади эшчеләр гаиләсендә безнең сөекле фәрештәбез якты дөньяга аваз сала. Авылда үскән гүзәл кыз бала буларак тырыш, акыллы һәм зирәк булып үсә. Авыр елларда узган бала чагын еш кына хәтерләп, авыр суласа да, бер генә дә зарланырга яратмый. Мәктәпне тәмамлап Ульяновск шәһәренә күчеп килүен искә ала. Ул чак абысы белән апасы инде шәһәрдә хезмәт итә булганнар. Шуңа бер генә дә авырлыклардан курыкмаган кыз бала күчеп килеп трамвайда кондуктор буларак эшли башлый. Әтиебезнең истәлекләреннән чыгып, аларның танышулары да шунда булган икән. 1963 елның 23 августында алар әткәебез Хәсәнзанов Насим белән гаиләләрен кырып җибәреп, Уренбаш авылына күчеп кайталар. Зур ишле гаиләдә кайнана-кайната белән тату яши башлыйлар. Өйдә һәр вакыт кунаклар була. Шуңа да әниебез гомере буе бүгенгесе көнгә кадәр кунакчыл булып калып, күп санлы туган тумачаларны каршыларга ярата. Әткәй белән әнкәйнең мәхәббәт җимешләре булып 4 балалары туган. Бүген инде уллары авылда янәшәләрендә булсалар, кызлары шәһәрләргә таралып гаиләләре белән яшәп киләләр. Әнкәй безнең өчен гомере буе үрнәк өлгесе булды. Авыр хезмәттә лаеклы ялга чыкканчы фермада бозаулар караучы булып эшләде. Һәр вакыт ул алдынгылар рәтендә булып почет тактасында торды. Мәхәббәт тулы тату гаиләдә әткәй белән алар 50 ел бергә гомер сөрделәр. Кызганычка каршы, әткәебез инде якты дөньяда юк. Әнкәй үзенең 6 оныгы, 3 оныкчасын яратып, матур картлыгын сөрә. Аның тирә-юне чәчкәләргә күмелгән. Яратып ул рассада үстерә, туган телдә язган газета-журналларны яздырып алып, буш вакытын укып үткәрә. Әнкәй, сәламәтлек белән тулы бәхетле көннәр, тән, җан саулыгы, рух ныклыгы телибез сиңа кадерлебез. Моннан соң да кояшлы иртәләргә, сандугачлы язларга, чәчәкле җәйләргә куанып, балалар хәсрәте күрмичә, хәерле, озын гомерләр кичерсәң иде. Ата-баба нигезенең җылысын саклап, гаилә учагын сүндермичә, безне шатландырып яшәсәң иде. Киң күңелең, юмартлыгың өчен кояш белән сине тиңлибез. Шатлык, бәхет, сәламәтлек белән тыныч, озын гомер телибез. Һәрбер иртә сине куандырып, шатлык белән яңа таң атсын. Күзләреңне сагыш яше түгел, шатлык яше генә чылатсын. Әнкәй диеп әйтер кешең булу, нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса уртак була, кайгыларың булса югала. Уйлама әле картаям дип, шат, көләч бул, сүнмә, сүрелмә. Кадер-хөрмәт күреп үтсен гомерләрең, урыннарың булсын гел түрдә. Котлы булсын әни туган көнең, озак яшә, бул син бәхетле. Яныбызда син булганда гына табып була олы бәхетне. Хөрмәтле Нурҗихан апа, матур юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Матур җырларны сөйләп алып килдем. Эштә уңган шушы кулларыңны җылысында тыйдым яшемдә. Кулларыңа килеп сәҗдә кылам. Рәхмәт әнкәй барысы Eşimde Güvinelim gey kullarına Yaşırmışız zinkar kullarına Senin kullar jiteklerim ile Meşakkatli durmuş yoluna Güvinelim gey Yaşırmışız zinkar kullarına Senin kullar jiteklerim ile Meşakkatli durmuş yoluna
Durmuşu dilimi gelsin yalnız kavu Alışıtkandır indi Kullarına yal verirge diye Üzüm şitti erkey kulları Gülünelim erkey kullarına Yaşırmışı silkar uğruna Senin kullar zidekleri bilir Meşakkatli kalkoz yoluna Ümidelim key kullarına Yaşırmışı silkar bir yüzüne Kullar zidekleri bilir Meşakkatli şıkındır yoluna Bu yılda 4 yıllık yazgan idim 30 yıl dayan kıdası savaşı bulup şeker Gölye Hanım'a O benim eriyim Tula Benim eriyimden sıcak kaynar senin Bugün ol eriyim Zalda aldıra Eni basar Rahmetsin eni basar Alkışlar singer Tıpkı bilmez ana kullarına Yansınıydı kayıken bu yarga Altın karı belen ul kaykelgen Senin isminle o yarga Kuşamı gelen bir dakika geldi Kuşamı gelen Yaşırmışı silkar uğruna Senin kullar zidekleri bilir Meşakkatli durmuş yoluna Ümidelim key kullarına Yaşırmışı silkar uğruna Kullar zidekleri bilir Meşakkatli durmuş yoluna Meşakkatli durmuş yoluna Ümidelim ki kullarına